Ғабдрахмановларның уллары Әмирхан октябрь айында дөньяга килгән. Авыл җирлегендә яшәгәнгә аларга беренче балалары тугач 50 мең сумак бирәләр. Мондый матди ярдәм 25 яшькә җитмәгән һәм гаилә кереме 60 мең сумнан артмаган кешеләргә тиеш. Авыл җирлегеннән китәсебез килби. Әтиәниләребез дә монда, садикта бар, Аллага шөкер, мәктәпләрдә монда барысы да булышып тора. Без бу квартираны ипотекага алдык. Бу пособие безгә бик ярдәм итте. Бу 50 мең ипотеканы түләдек. Әниләр көне алдыннан Ғабдрахмановларга Татарстанның хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры бәйрәм белән котларга килде. Социаль түләүләр турында да аңлатып китә. Добрый день. Это вам. Әминовлар бер кыз тәрбияле, Хәяткә 2 яшь. Алар хөкүмәттән 50 мең сум матди ярдәм алган. Хәзер ай сайын Путин түләүләре килә. Госуслуги сайты аркылы заявление бирдек. Һәм безгә берничә көннән уже яздылар, сезнең одобрено дип. Барып тәйрисе булмады. Балып тәйрисе булмады, Аллага шөкер, янсы җайлы. Бала белән әле кайшап китеп җир булмый хәзер. Суммаларны тоттык ремонтка, ине мотор айтырга. Путин түләве 9700 сумны тәшкил итә. Киләсе елга артачак ди министр. 22 елда ул 10 меңнән артачак. Аннарсын 3 яшьтән 7 яшькә алып, шулай ук әскеремле гаиләләргә ярдәм күрсәтелә. Ай сайын аларның керемнәрен карап, ләкин 50%, 75%, 30% яшәү минимумыннан. Һәм инде бу түләүне караганда һәр гаиләнең керемен генә түгел, милекне дә карыйлар. Путин түләүләрен Биектау районында хәзерге вакытта 500-гә якын кеше ала. 25 яшькә кадәр парларга беренче балалары тугач бирелә торган 50 мең сумны бу ел башыннан 61 гаилә алган. 29 яшькә кадәр 3нче баласын тапканнарга исә 100 мең сум тиеш. Бу акча районда 16 гаиләгә бирелгән. Гомумән бу төр пособиеләр өчен Татарстанга федераль бюджеттан 12 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Биектаудан Чулпан Касыймова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа гасыр каналы.